Актаныш бірінші орта мектебі Мәгариф һәм фән министрлыгынан келген методик рекомендациялар негізінде дәүләт документларына негізленіп балаларына кабул итүне оештыра. Быелгысы елда 10 класста біз технологик профиль буенча бір класс ачырга планлаштырабыз. Балалар аттестатларын алганның икенче көнендә үк гаризалар кабул итә башладык. 17 июньнән булды инде бу. Бүгенге көндә дә әле без гаризалар кабул итәбез. Бүгенге көндә 25 гариза бар. Безнең бер класска 26 укучы алу мөмкинлегебез бар. Башка класс ачырга инде мөмкинлекләребез юк. Шушы бер генә класс ачылачак бездә. Әгәр инде шушы 26дан артып китә икән гаризалар, ул чагында инде балаларны сойлап алу үткәрелергә тиеш рейтинг нигезендә аерым комиссия белән. Әгәр артып китмәй икән инде шушы гариза биргән балалар бу класска кабул ителеп, приказ белән мәктәпкә кабул ителеп куелалар. Балаларга инде монда 6 сәгать математика, физика, информатика 4 сәгать укытыла. Ул инде башка классларда физика, информатикалар 1-2 сәгать укытылырга мөмкин. Аларның профиль фәннәре шушы математика, физика, информатика булып тора. Төбендә элеккеге физика, математика класслары дип әйтәбез. Безнең инде профильдә электән үк шушы физика, математика юнәлешендә класслар ача торган идек. Югары квалификацион категорияле укытучылар белем бирәчәк 10 класс укучыларына. Без инде тагын дәресләрдән тыш өстәмә аерым түгәрәкләр планлаштырабыз балаларга. Бүгенге көндә инде алар үзләренең 11 классын тәмамлагач кайда барачаклар, нинди егә бирәчәкләр икәнлекләрен белеп аңлаталар һәрберсе дә. Аларның теләкләре буенча 1 сентябрьдән өстәмә түгәрәкләр куелып, уку шушы юнәлештә алып барылачак. Инде 1 класска бүгенге көндә 71 гариза бар. Тагын каядыр 3-4 укучыны гына алу мөмкинлегебез бар. 3 класс ачабыз булып тора. Төбендә класс комплектлаштырып бетерелде дип әйтергә кирәк. Каяндыр килгән укучыларга берничә укучыны алу мөмкинлегебез бар.